2025 елда Башкортостан мәктәпләре туган илдә хаклау һәм хәвефсезлек нигезләре хезмәт дәресен укыту өчен яңа җиһазландырыла. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Газиз Әлмөхәммәтов исемендәге Республика гимназия-интерната директоры Ринат Хариков. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Ринат Рифович, дәресләр тезмәһенә яңа шундай дәресләр индерелде бит инде хәзер. Ул ничек алып барыла? 1 сентябрьдән укытыла башланымы? Без быел уку елында 1 сентябрьдән 2 предмет безнең килеп асылды яңа предметлар ОБЗР, основа безопасности и защиты Родины һәм труд технология. Һез ничек булдай яңа дәресләр укытырга әзер инегезме мәктәп? Безнең Мәгариф министрлыгы белән Аллага шөкер, былтыр февральдән эш алып башланык. Безнең укытучыларда без укырга ибәрдек. Олар онлайндан үттеләр теоретически да, теорияны һәм экзамендарды биреп, 1 сентябрьгә олар уже дипломдар белән килеп эшләй башладылар. Һәр яхшы яңалык ул искелек дип, яхшы итеп онытылган искелек дип әйтергә мөмкин. Шулай бит бундай дәресләр бар ине ул. Нимә үзгәрде хәзер? Мына Совет Союз вакытында безнең начальная военная подготовка була торган дәрес. Хәзерге вакытта ОБЖ дигән инде. Монда яңалыктар иске алынган Совет Союз вакытыннан безнең ватанды яклауды һәм мына начальная военная подготовка был дәрескә инә башланы һәм медицинская подготовка, начальная военная медицинская подготовка. Онда унытылган, без аны индерә башланык һәм мына балаларга патриотик яктан инә башлана, безнең военный тарихтарды өйрәнә башлана балалар, хәрби тарихтарда шуны индерәләр. Һәм мына балалар уже яңа вооружениялар белән, военный техника, яңа военный техника белән уже хәзер мына укытучылар өйрәтә башланалар. Республика кеңешмәһендәге сыгышында Мәгариф һәм фән министры Илдар Мәүләтбирдин үзенең телмәрендә телгә алгайны Калашников автоматының макеты хәзер мәктәптәр улар мәндә тәэмин ителәсәк дип. Макеты безнең мәктәптә бар, 2 автомат Калашников, сборканы безнең балалар үтәләр 5нче класстан, аларның теләвләре үдәләр. Яраталарны кынайтып, безнең 2 тир бар бүгенге көндә. Традиционный тир бөтә мәктәпләрдә бар ул. Пневматиканың балалар аталар һәм безнең электронный тир бар. Ул электронный тиргә инде автомат Калашникова, винтовка һәм пистолет Макарова. Электронный һәм нидән тактический досканан карап аталар инде балалар. Но традиционга күтеп кура беләләр инде. Беләләр, конечно, белә инде. Но медицинская подготовка безнең бар, безнең макет Леша дигән балалар яраталар инде шуны, перевязка эшләйләр. Ну, без һаманда әйткәндә без зарницаны онытманык. Менә хәзерге вакытта зарница кире инә башланы безнең традициягә. Без аны онытманык. Ул вакытта безнең ел һайын конкурс строевой песни, строевой подготовки һәм зарница бара инде. Шуңа без ул эштә алып бара инек, Аллага шөкер. Безнең өчен яңалыктар түгел дип әйтергә мөмкин. Безнең гимназия өчен. Һәм гимназия нигезендә булар беркасан да онытылмаган димәк. Онытылмаган әйе. Безнең гимназия мына 2 ел безнең хәзер Аллага шөкер, безнең классный руководительләр, итәкчеләр беләләр нинди эштә алып барырга, чөнки мына разговор важный бар. Нет. Һәм безнең понедельниктардан башлап, һәрбер понедельник башлана безнең гимндар белән, безнең дәүләт флагтар белән индерү или күтәрү. Безнең ул беркасан да онытылмаган, без аны ул эштә алып барабыз һәр вакыт. Шулай ук һәм мәктәптең гимназияның традицияларының бере дип әйтергә мөмкин. Безнең гимназияла үзенең особенности бар. Үзебез гимн уйнайбыз, безнең оркестр бар. Үзебезнең музыкантлар уйнайлар, живой исполнение дип әйткәндә. Шуңа безнең өчен без аны онытырга тырышманык, чөнки безнең өчен ул важный була торган. Безнең гимназияла патриотикты беркасан да онытманык. Ошо эште алып бардык. Безнең традициялар 1943 елда ул авыр хуш вакыты безнең мәктәп асылган. Без ул традицияны хакланык һәм Алла бирһәм безнең киләчәктә бу традицияны алга алып барасактар дип уйлыйм, ышанам. Гомумән бына һезнең гимназияның интернаттың хәрби яктан шундай патриотик илһәрлек тәрбияһе бирү ыңгай өлгеһе төп мисалы булып бына һезнең хәрби оркестрда
Илдең төп хәрби оркестрдарында дирижер булып эшләгән егетләр тора. Ну, беренчедән алганда безнең балалар беренче вакытында безнең Мәгариф министрлыгы инмәнек. Без Министерство обороны инде торган безнең мәктәбе. Безнең шуңа военный форманы балалар йөрттеләр. Шуннан һуң 60-нчы елларда уже Министерство Мәгариф министрлыгы кергәч, без обычный мәктәп формага инһәк тә, без традицияләрне унытманык. Безнең военный оркестр дип исемдә йөртмәһәк тә, без парадтарда катнашалар безнең оркестрыбыз. Менә коробка 9 майда, коробка безнең Уфимский гарнизонның 120 кеше музыкант. Безнең балаларды 60 куябыз. Менә 50% яртыһы оркестрның безнең балалардан тора. Безнең выпускниклардан Уф сәнгать училищеда укыган балалар, безнең выпускниклар, Уф сәнгать институтында укыган студентлар, безнең выпускниклар. Ну, әйтергә без куркмайбыз бүген. Почти 100 кеше оркестрда безнең выпускниклар, балалар. Гомумән бuna хәрби оркестрларга киткән укучыларыгыз байтакмы, күпме? Бар, безнең выпускниклар, әйтегез, мин дирәк теманы сыктым инде. Безнең дирижерлар. Менә бүгенге көндә Росгвардияның җитәкчеләре, оркестрларның җитәкчеләре безнең 2 выпускник. Военно-морской флот Санкт-Петербурга безнең выпускник. Центральный военный округның дирижеры безнең выпускниктар. Горурланаһыгыздыр мөгаен улар мәлбәттә. Ну, автор гимна безнең кем? Фарид Идрисов безнең выпускник инде. Шуңа улар безнең балалар армиягә китһәләр, безнең выпускниклар аларны үзләренә оркестрга алырга тырышалар. Музыкантлар кирәк, безнең выпускниклар үзләренә алалар. Әдер музыкантлар инде. Әдер музыкантлар. Улар масрашулар оештыраһызмы? Ул да шулай ук бит илһәрлек тәрбияһе, дирижерлар менән. Обязательно без оештырабыз. Безнең менә был атнала понедельник безнең Мәгариф министрлыгының рекомендация булган, бер действующий кадровый офицерлар белән СВО-ла катнашкан безнең егетләр белән очрашу үткәрергә. Ул как раз таки безнең 23 февральгә арналган. Безнең выпускник Радик Динахметов. Ул әлеге вакытта СВО-ла Башкортстанның халык артисты. Әсән кушаматлы яугер. Без аны сакырдык, бу атнала килде безгә кунакка, балалар белән очрашу үткәрде. СВО-ла турагында гына һөйләмәне, ул моны флейтала уйнап күрһәтте, йырлап күрһәтте. Моны без туташтырып әйттем, без музыкант булсак та, безнең ватандың якларга тиешбез дип. Безнең выпускниклар Мәскәүдән килһәләр, монда Азат Шах Мухаммедов белән постоянно очрашырга тырышабыз. Арслан Рыскулов без постоянно монда килһә, без аны сакырабыз, балалар белән оештырабыз. Безнең моны был һәр 1 августның, февральның 1 субботаһы без оештырабыз встречу выпускников дигәндә. Ул традиция буенча. Быел без аны как раз таки оештырдык безнең СВО-га. Егетләребезгә моны бүгенге көндә без беләбез, бер якынлаган, мин белгәндә генә бер 30 егет безнең егетләр СВО-ла, безнең выпускниклар. Кызганычка каршы 5 уже кайта алмастар. Югалдылар. Но моны улар чөнки моны үзенең елен куркмайынча сразу моны сыгып киттеләр СВО-га. Ул моны ата-әсәйнән бирелгән моны үзенең елен хакларга яратуды, патриотиктан. Һәм безнең укытучылар моны өйрәттеләр. Улар безгә 5 класстан киләләр. Бәләкәй генә балалар, бәпәйләр һәммәнде. Моны шулай итеп үстерергә 11 класска тиклем моны тура укытучылардан, тәрбиячеләрдән, безнең музыкаль укытучылардан без моны өйрәттек шулай итеп. Һәммәнде өйрәтәбез үзенең елен яратырга һәм якларга. Гомумән музыка илһәрлек тәрбияләй. Моны, ярак йөрмәгез, вставай страна огромная булмаһа, шулай итеп халыкты күтәрергә мөмкинчелек бар инде микән. Ленинградская симфонияны нинди күз кәрәгене шунда аз музыкантларга сыгып шул Ленинградская симфонияны уйнарга. Ул моны оккупированный вакытында булды. Под блокада Ленинграда вакытында язылган. Музыка сәнгате ул тарих шулай бит шулай. Тарих.
ул тарихты хаклай. Беренчедән, музыканы алдап булмай бит аны. Шигырьдә алдап булмай. Моны элекке вакытта язылган музыканы, язылган шул ук теге шигырьләрдә, аны нисек ул неде хакланган халыкта бит. Аны үткәреп булмай мясорубка аша. Аны ул кала. Шуңа безнең музыкалар аша бөтә безнең халыкка күз бирәбез. Мына үзенең патриотикын, безнең бит неде алганда репертуарларда безнең бит бөтә патриотик. Идәр, көйдәр, безнең балалар йырлайдар. Совет Союз вакытында сыккан йырларда без һаман хаклайбыз аны. Ул безнең байлык дип әйтергә мөмкин. Байлык. Ринат Рифович, безнең тапшыру зур байрам алдыннан эфирга сыга. Бу аднала Ватанды хаклаучылар көне билгеләнә. Шуның уңайдан тамашачыларга нинди әйтер теләкләрегез булыр? Мен сын күңелдән бөтә безнең халыкты, бөтә безнең Россия халыгыбызды ошо байрам белән котлаем. Беренчедән минем теләгем безнең егетләребез исән-сау кайтсындар, эште бетереп дигәндә кайтсындар. Ошонда әйтеп, безнең илебезне яратырга һәм хакларга. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, программабызның кунагы Газиз Әлмөхәммәтов исемендәге Республика гимназия-интерната директоры Ринат Халиков менән музыкаль сәнгать ярдәмендә илһөярлек тәрбияләү турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.